Сәлем, бу Азатлык радиосында татарча подкаст һәм мин аның алып баручысы Илгир Гарипова. Бүген без күп балалы гаиләләрдә мөнәсәбәтләр, хатын-кызның гаиләгә дә, эшкә дә өлгергә тырышуы, супер әни синдромы турында сөйләшербез. Һәм безнең подкастка танылган җырчы, 3 бала әнисе Ландыш Нигъмәтҗанова һәм шулай ук 3 бала әнисе блогер Сәйдә Сабирҗанова кушыла. Хәерле көн, кызлар, ханымнар. Хәерле көн. Сер итеп кенә әйтәм дияр идем, ләкин инде бу сер түгел. Ландыш та, Сәйдә дә 4нче бәбиләрен көтә. Бу бер яктан караганда гаҗәпләнерлек, мин чынлап та гаҗәпләндем Ландыш бигрәк тә сезне ишеткәч. Ләкин икенче яктан шундый сөендем, чөнки матур гаиләләрдә татарлар артырга тиеш һәм бу шундый шатлыклы хәл. Аллага шөкер. Шулай да сорыйсы килә, курыкмыйсызмы? Дөньясы да буталчык, дәүләте дә имин түгел кебек. Сез бит менә үз көчегезгә генә ышанып яши торган кешеләр, ниндидер пособиелар, ниндидер дәүләт миңа бирергә тиеш дип бала таба торган ханымнар түгел. Һәм 4нче, 5нче бала табарга теләү батырлыкмы ул сезнең өчен? Үзегезне батыр ханымнар дип саныйсызмы? Миңа калса, ул хатын-кыз бала табырга тиеш инде. Без әни кеше булып яралган, без һәм һәрбер бала үз бәхете белән туа ул. Әлбәттә, без хөкүмәттән нәрсәдер көтмибез. Андый әйбер дә юк, андый уй да юк. Мин аны белмим дә, хәзер дә нәрсә бирәләрдер балаларга. 4нче балап кайтканга, 3нче балап кайтканга мин аны ничектер кызыксынганым да юк. Барыбер Ходай бүләге инде ул. Шуңа күрә Аллага шөкер, генә дип яшәргә кала. Күпме бала бирсә дә, минем уйлавымча, хатын-кыз бала табырга тиеш. Ничек язган? Сәйдә, сез үзегезне менә батыр саныйсызмы? Әйе, батыр дип саныйм, чөнки бердә уйламаган идем 4 бала әнисе булам дип. Ләкин балаларны яхшы тәрбияләп бирергә, аларны туры юл белән үстерергә, менә бу җаваплылык, өстендә торган җаваплылык бик зур һәм аны аңлап бетерергә кирәк. Шуңа күрә мин үземне батыр дип саныйм. Ирегез моңа ничек карады? Башка өлкән балаларыгыз нәрсә ди? Өлкән балалар бик көтә. Улым бик көтә инде, ул бөтен кичкенә улымны бик карый, энесен ярата. Шуңа күрә моның белән проблема юк, Аллага шөкер. Менә теге без бәләкәй чакта мин менә өлкән бала, минем 2 энем бар, аларны карый идем инде, аларны карарга кушалар иде. Хәтерлим, кичкенә энемне калдыргач, коляскада тиз генә йоклатып, ничек тә чыгып китү ягында карый идем. Хәзер зур бала кешесен карау дигән әйбер бармы ул? Элек бит инде өлкән балалар менә шул гел эш өчен күбрәк булды. Барыбер әти-әнидән торадыр инде, бар. Ничек балаңа әйтәсең, өйрәтәсең, бергә эшләп үсәбез инде. Эшләгәндә бергә карап торалар. Аннары өйрәтәсең, әйтеп торгач, ул бала сеңдерә, һәм ул бит инде генетик яктан да күбрәк ошаган бала. Менә без ничек үстек, алар да үсәләр шулай. Менә теге зур улыгыз сезнең әйтмәсме, балаңны үзең кара анда, миңа кушасың. Юк, әйтмәсләр. Әйтмәсләр дә әйттермәбез дә. Сәйдә, менә сез ничек уйлыйсыз? Зур балага кешесен карату гомумән дөресме? Ничек менә бу әйберне ничек куярга гаиләдә? Хөрмәт тә булсын, әйме балалар бер-берсе арасында. Шул ук вакытта теге зуррак балаларны кимсетү дә түгел инде, менә шул аларга да игътибар җитсен һәм алар да үзләрен ниндидер кимсетелгән дип хис итмәсен өчен. Бу улы балаларны көчләтеп каратырга кирәкми. Аларга аңлатып, мәхәббәт тудырырга кирәк кичкенә балаларга. Мин үзем бер качан да сораганым юк, менә моны эшлә, тегене эшлә дип. Улы улым үзе килеп сорый. Мәсәлән, менә алар урамга чыгалар һәм ул аңлый кичкенә энесен карарга кирәк икәнлеген. Бер күз белән карый аны песочницада утырганда, улым үзе улы малайлардан уйный, кичкенәсен мәсәлән карый. Или мәсәлән, киендерергә кирәк булганда, мин үземнең эшләремне карыйм, мәсәлән, ул булыша киенергә һәм кеше улым да аның янына килеп, абый булыш дип сорый. Шуңа күрә белмим, мин ничектер үз-үзеннән булып чыга ул. Кешеләү юк, мәхәббәт хисләрен тудырып, шулай матур итеп кенә хөрмәткә өйрәтеп, балаларны шулай үз примерың белән күрсәтергә кирәк. Әйтәләр бит, балаларны тәрбияләмәгез, үзегезне тәрбияләгез, барыбер сезгә ошаячак дип.
Ие, шулай. Бала табу йортлары турында сөйләшәсе килә. Сез Татарстанда, Казанда табарга җыенасызмы? Һәм элеккеләрен дә, зуракларын да Казанда таптыгызмы? Чөнки ник сорыйм, минем танышлар арасында гына да берничә хатын-кыз балаларын чит илдә тапты һәм табарга җыена. Америка менә мәсәлән популяр инде. Бер танышым Австралиягә хәтта бала табарга дип кенә киткән иде. Ахыр чиктә шунда калды да, ире дә күченеп китте. Сезнең менә шушы безнең үзебездәге бала табу йортларына мөнәсәбәтегез ничек? Бит инде сез аларның даими клиентлары диярсең. Мин шул бер үк җирдә, бер үк табибта, ишесендә таптым. Шунда бармын инде Алла бирсә. Ә була минем иремнең шундый уйлары бар иде. Америкада таба торган. Чөнки Америка гражданины була бит инде. Паспорты да Россиядә. Ну, хәзер бит инде юк, хәзер андый уйлар юк, әлбәттә. Хәзер дөньялар үзгәреп тора тиз арада. Шуңа күрә шунда гына утырып калырбыз инде. Казаныбызда гына бик рәхәт. Бөтен табиблар да бала табу йортында, менә мин 4нче бала табу йортында таптым. Бөтенесе дә әйбәт. Кемнедер сайлап алып, берсен бер урынга куеп әйтеп утырырлык түгел. Барысы да шәп, барысы да әйбәт. Шуңа күрә бер белгән җирдә генә табыргадыр дип уйлыйм инде. Инде балаң исән сау туга, Шәймә, анда син ул бала тудыру йортлары шартларын да, нәрсәләрен дә карамыйсың да, уйламыйсың да, ул ничектер үзе табигый килеп чыга инде, рәхмәтле булып кына кайтып китәсең, име? Юк, анда ул яктан мин бердән ни түгел. Сайланып теге бу йорт искедер нидер, бик шәп больница ул, бик шәп йорт, бала табу йорты менә бу 4нче. Мин шунда ияләшкәч, әйтәм бит, бөтен табиблары да, бөтен туташлар да, шәфкать туташлары да бөтенсе шәп иде, әйбәт иде. Һәм үзеңнән тора инде, үзең бик теге истерика куптармасаң, бәйләнеп йөрмәсәң бер нәрсәгә дә тыныч кына кайтып китәсең. Терлек кеше бар бит инде. Сәйдә, сез кая Америкага китәргә җыенмыйсызмы? Юк. Мин Казанымны бик яратам. Мин дә 3 баланы шу РКБда таптым. Шуңа күрә 4нчесендә РКБда дип уйлыйм. Һәм 4нче роддом турында да уйлаган идем. Менә икесе арасында сайлыйм, ничек булып чыгыр. Ул һәр хәлдә бер ияләнгән җиргә барасың инде барыбер. Ие, шулай. Без теге партнерский роды 4нчесен хотели партнерский роды, шуңа күрә 4нчедә как раз ярый. Без ишесендә шулай партнерский роды белән таптык. Ләйләне өлгермәдем мин. Фәритне озат карыйм, ул Кытайга китәргә тиешле бер 3 көнгә. Ул Кытайга барып җиткәнче Ләйлә туган иде инде. Фәрит әфәнде үзе дә теләдеме бергә бала табышырга? Әлбәттә инде ир кешене өстерәп алып барып булганда. Бар бит инде шундый хатын-кызлар барыбер. Эй, мин ирсез тапмыйм анда. Әйдә бергә, минем интеккәннәремне күр. Миңа гына итәргә димәгән. Юк, андый без алай итеп сөйләшмибез дә. Хатын-кыз алай дип әйтергә тиеш түгел инде. Интеккәнемне күр дип, ул бит инде үзенчә бер бәхет, ул бит табигый әйбер. Аны бит инде син сорап алмыйсың. Иң мөһиме анда бит инде аны уйламыйсың да, артуын да уйламыйсың бит ул. Онытасың, аны шул ук сәгатьтә онытасың. Иң мөһиме сау сәламәт бала тусын, шулай бит. Юк, мин ул яктан бик түземле кеше, мин авыртуга да бик түземле кеше мин. Сәйдә, сезнең ирегез үзе шулай ук теләдеме баланы бергә табышырга, сезнең янда булырга? Ниндидер теге оялу хисе дә, андый хисләр дә юкмы? Менә мин белмим, минем ирем мәсәлән гомергә дә андый бергә бармаячак, гомергә дә. Үзендә дә менә ниндидер курку да бар, ниндидер кыенсыну да бар анда. Ирләрдә бар шул. Ну, менә мин, мәсәлән, минем сеңлемнең дә партнерский роды опыты булды. Шуңа күрә иптәш кызларымның да менә ул икенче ирләр белән аралашып, сөйләшеп аңлады. Һәм үзе белдерде. Бер дә үзем белән истерәп алып бармыйм, үзе теләге белән бара. Булмый да ул истерәп алып барып. Бу Азатлык радиосында татарча подкаст һәм без Ландыш Нигъмәтҗанова, Сәйдә Сабирҗанова белән күп балалы гаиләләрдәге мөнәсәбәтләр турында сөйләшәбез. Менә сез
Икегез дә шундый матур, әйме, төс битләрегезне карап торасыз. Ул тәмле ашарга пешерү инде, әйме, ул Инстаграмда карасаң. Балаларыгыз да чиста, пөхтә, караулы, тәрбияле шигырьләр сөйлиләр, җырлыйлар, спортка баралар. Менә минем белән чагыштырганда, сез минем өчен ниндидер супер әниләр, әйме. Миндә комплекслар барлыкка килә, оят хисе. Мин эшкә өлгерсәм, өйгә өлгермим, өйгә өлгерсәм, эшкә өлгермим кебек. Әйтегез әле, бездә дә андый проблема бар дип, ашарга пешермәгән көннәр дә бар, баланың чәчен үрмәгән көннәр дә бар дип әйтеп, мине бераз тынычландырыгыз әле, зинһар. Нәрсә дип әйтәм инде? Бәлки сездә чынлап та комплекслардыр. Сезгә үзегезне тынычландырырга кирәктер. Ләкин миңа калса, барыбер өлгерәсең бит инде ул. Юк андый әйбер өлгермисез. Барыбер сез дә өлгерәсез. Сез шулай уйлыйсыз гына. Чөнки әйтәләр бит күрше тавыгы күркә булып күренә дип. Менә шулдыр ул. Болай өлгерәсең инде, кая барасың? Ул 4 бала, 5 бала булса да өлгерәсең, 1 бала булса да өлгерәсең. Үзеңне ничектер өйрәтәсең инде, өйрәнәсең. Тора бер кеше дә өйрәнеп тумаган. Ашарга пешерү инде ул минем бала чактан. Безнең әни бик оста инде, апалары бик оста. Бәлки генетически дә килгәндер инде ул. Инде теге бала чактан ук тортлар пешереп, шулай итеп үстек. Шуңа күрә минем өчен бер дә проблема түгел. Нинди ризык әзерләсәм дә яратып әзерлим, ашасыннар гына. Яратып ашасалар, мин бәхетле булам. Сәйдә, сездә ничек? Сезнең шулай ук ниндидер сату белән бәйле кичкенә бизнесыгыз бараймы? Әйе, минем хатын-кызлар кибете. Аңа да бит күпмедер вакыт кирәк. Ничек ул эш өчен вакытны ничек бүләсез? Мин обедка кадәр тырышам бөтен эшләремне бетерергә һәм обедтан соң, мәсәлән, кайбер кичкенә вак эшләр калса, аларны эшләп бетерәм. Ландыш, менә сез гастрольләргә киткән чакта балалар белән кемнәр кала иде? Һәм сезнең берәр качан няня дип әйтик инде, бала караучы алганыгыз булдымы? Әйе, Әнвәргә 8 ай вакытында мин аны няня дип тә әйтә алмыйм инде. Альбина апа ул безнең әби дип йөрделәр инде аны. Миңа бик булышты. Балалар бакчасына, теге балалар бакчасы булмаганда инде менә өйдә утырып, ничектер карап, аннары китәдер. Озак эшләмәде ул бездә. Аннары хәзер дә без аны белән аралашабыз, кунакка ирешәбез. Безнең өчен няня дип тә әйтергә мин ничектер телем әйләнми, шуңа күрә булышты әлбәттә. Ләкин минем бит әле әтиәнем дә бик булыша. Хәзер дә менә без бергә авылда, алар бездә кунакта. Без аларда түгел, чөнки авылда үз йортыбыз булгач, хәзер әтиәниләр үзебезгә кайталар. Анда шәһәрдә без инде шундый пандемия булгач, күбрәк монда авылда рәхәт. Әти белән, әни белән булганда инде. Әни инде Фәритнең әнисе эшли бит әле җирдә укыта, аның бик вакыты юк. Шуңа күрә күбрәк минем әти белән әни булыша. Минем әни идә булгач, күбрәк булыша инде. Туры килә булышырга. Кайбер кешеләр әйтәләр, баласын няняга калдырып йөри дип. Сезнең аңа мөнәсәбәт нормальный инде, бала караучы алган гаиләләргә. Нишләп әйтәләр, мин аңа аптырыйм инде, чөнки менә электән карасаң, электә бит әти-әниләр өйдә утырмаган, бакчаларда булган, әбиләр караган. Безнең әниләр гастрольгә чыгып китәдер, алар бит бер айга чыгып китәдер. Без бит кайтабыз да киләбез гастрольдән. Белмим, ничәп кеше шулайдыр инде, бөтен кеше дә шулай, ничектер элеккеге булган әйберне хәзерге үзенең тормышын тикшермичә кеше сөйләргә рәхәт бит инде ул. Ләкин электә шулай булган, бөтен балалар бер-берсен карап үскәннәр, әбиләргә калдырганнар, эшләгәннәр, бакчага, басуларда эшләгәннәр. Чөнки бер кеше дә китереп бирми сиңа, яшәргә кирәк. Няня алган кешеләргә минем бер сүзем дә юк, кая барасың? Алмыйча. Нянямы, әниме, кемдер булыша, акча да эшләргә кирәк. Хәзер бит тормыш акчасыз түгел. Теге бер кеше әйтте бит, кызык итеп, сейчас бесплатно даже птички не поют. Шуңа күрә ничисең хәзер? Аның бер нәрсәсе дә юк. Әйтәм бит, электән килгән әйбер ул. Хәзерге ни белән чагыштырсаң да, әле хәзер җиңелрәк. Әле хәзер карый, әти-әни утыра. 3 яшькә кадәр, 3 яшькә кадәр кимендә утырабыз әле. Дәүләт аны безгә мөмкинлек бирә 3 яшькә кадәр утырырга. Әле аннары да гомумән бездә бала культ дип саныйм мин әлеге вакытта. Ничектер аларны калдыру дигән әйбер дә юк. Хәзер аларда
Теге үзаллылыкта шунлыктан булмый инде ул балаларда. Гел менә шулай карап торгачтан. Советлар чорында да яслеләр әллә 8 айдан эшли башлаган, әллә 7 айдан калдырганнар. Элеккелектән булган инде ул, калдырган дигән бит, аны хәзер генә сөйлиләр, калдырып йөри дип. Менә нишли ул, нәрсә дип, өйдә утырсын дип. Элек нәрсә генә булмаган. Ничего нормаль үскәннәр безнең әти-әниләр дә бик матур тормышта яшәгәннәр, үскәннәр, сагынып сөйлиләр. Сәйдә, сез ярдәмче алганыгыз бармы үзегезгә, яки үзегез генә карыйсызмы? Мин няняларга мөрәҗәгать иткәнем юк, чөнки минем әниләрем безнең күршедә генә яшиләр. Миңа бик әйбәт, рәхәт һәм тыныч. Ләкин алай да булай няняга мөрәҗәгать итәргә туры килсә, мин бернинди проблема күрмим. Әйбәт нянялар хәзер бар, Казанда табырга мөмкин. Сез популяр блогерлар дәйме? Сезнең өчен Instagram нәрсә ул? Балага уздым дигәч подписчикларыгыз артып китмәдеме? Гомумән кызык миңа татар Instagramы, ул ничектер башка төрле үсеш алган кебек. Теге капка төбендә утырып сөйләшүләр кебек димме? Әйтик, урыс телле блогерлар авырга калса, инде битте баш, бүтән контент шул турыда гына була, эшләрен үлчәп анда, төрле фотосессиялар ясап, роддомнарда бүтән һәр адымын күрсәтеп, һәм бу менә алар әйтүенчә, һәм гомумән шушы анализлар сөйләвенчә, бу подписчикларны бик арттыра икән, һәм алар махсус шулай эшлиләр икән. Ул кияүгә чыгу, яки туй ясау, менә шул язылучыларны арттыра, бала табу язылучыларны арттыра. Һәм алар менә моның өстендә бик чын мәгънәсендә эшлиләр, чөнки язылучыларны арттырырга, табыш арттыру бит инде ул шул ук вакытта. Сез моңа ничек карыйсыз һәм сезнең өчен Instagram нәрсә ул? Безнең бераз икенче төрлерәктер инде ул. Урыс эстрадасы дигәндә, ләкин юк, аңа карап подписчиклар артмады, подписчиклар әкрен генә арта. Урыс эстрадасында, татар эстрадасында да шәхси тормышың беренче урында тора. Аларга кызык. Синең матур җырлавың кирәкми, матур җырлыйсыңмы, яңа клиплар, аны булай да ишетеп күреп була, телевидение, радиолар бар. Аннары аралашу. Мин Instagramга баштарак кирмәгән идем, ул ничектер популярлашып киткәннән соң гына кирдем. Ләкин шулай итеп әкрен-әкрен генә кирип киттем. Минем өчен ул ниндидер хобби шикеллерәк дип әйтимме соң. Хәзер инде Instagramда бөтен дөнья. Шуңа күрә менә бу балага узу да минем өчен ничек булды ул. Бер фотодан гына китте ул. Бөтен кеше сөйли башлагач, аннары газет, журналлардан шалтырата башладылар. Анда инде шалтыраткач мин юк, алай түгел дип әйтеп утырамын булган эшне. Шуңа күрә әйтергә туры килде. Һәм Instagramга да үзем әйттем, чөнки ниндидер гайбәт шикелле нидә булмасын. Әйе, көтәбез. Аның бер нәрсәсе дә юк, ул ят әйбер түгел. Әйе, шуңа күрә мин шулай әйтеп әйтергә булдым. Теге 100 тапкыр сөйләп йөрмәсеннәр өчен шуңа күрә. Ничек бар шулай. Шуңа күрә бер караганда Instagram ул бик әйбәт әйбер, чөнки элегрәк мәсәлән, имеш-мимешләр газетларга язалар. Мин кайбер вакытны шаккатадыр. Күзләрем маңа менәдер. Нәрсә генә язмыйлар журналистлар? Беләме, белмиме, дөрес түгел әйберне язалар. Хәзер юк. Хәзер бераз журналистларның сүзе ничектер. Газетлар бик укылмый хәзер. Укыла бар, әлбәттә берничә популяр газетлар бар. Ләкин рейтингы төште дип әйтәсем килә. Шул Instagram аркасында бер караганда минусы да бар, плюсы да бар. Икенчедән инде син әйткән әйберне син инде үзең дөрес итеп куя аласың. Беренче чиратта сиңа ышаналар, журналистларга түгел. Шуңа күрә аның төрле яклары бар инде. Минуслары да, плюслары да, әйбәт яклары да бар. Һәм начар яклары инде шул вакыт алу. Instagramда кайбер вакытны гайбәтләр дә ул яктан да бар. Белмим. Кайбер вакытны мин уйлыйм инде бу Instagram бөтенләй югалсын дип. Андый әйбер дә бар. Шуңа күрә төрле вакытлар була. Әмма хейтерлар дип әйтәләр инде, аның сүзе әле. Менә шундый сүгеп язган кешеләр була бит инде, һәм сез аларны уйлап көне буена борчылып йөрмисезме? Кайчакта бит бер сүз әйтсәләр дә әллә ничек күңелгә авыр булып йөри көне буена. Мин беләм аларны кем икәнен. Күбесен мин аның беләм. Ул бер кешедә 10 кеше булып утырала. Мин язганын да беләм, ул кешенең кем икәнен дә беләм. Нормаль гади кеше ул алай итеп язып утырмый. Нәрсәдер, ниндидер. Бүтән гайбәтләр кайбер вакытны чыгаралар, аны кеше белми. Кайбер вакытны ул белми дә ул нәрсә икәнен. Ул үзенең ягында
үзең эш сферасында булган кешеләр күбрәк язып утыра. Шуңа күрә аның бер нәрсәсе дә юк, ярар. Анысы вакыт булган кеше язадыр инде. Мин беләм, ул синең тамашачың гади кеше түгел икәнен беләм, шуңа күрә миңа барыбер. Әйе, алар уйлыйлар шулай итеп рейтингны төшерәләр дип, ләкин юк. Чөнки пиар кайда да ул кара пиар булса да, ул синең рейтингны күтәрә генә, шуңа күрә мин аңа бер дә аптырамыйм. Мин ияләшкән, мин шул гайбәтләр белән чыккан артист. Гомер буе минем янда бара инде ул гайбәтләр. Мин аңа ияләшкән, без инде аңа нормально карыйбыз, чөнки иң мөһиме минем гаиләдә исән сау булсыннар, яраткан кешеләрем, аннары тормыш иптәшем мине бик каты, без бер сүздә инде без сөйләшәбез, ул минем дустым. Шуңа күрә миңа бүтән берәйбер дә кирәкми. Ә чит кеше ул бүген бар, иртәгә юк, мин аны белмим дә. Ул бүген бар синең тормышыңда, иртәгә мин аны белмим дә, икенче кеше килә. Сәйдә, сезнең ничек менә шулай? Сезгә язалармы андый, белмим инде, тәнкыйтьләбрәк типме, начаррак сүзләр? Минем аудиториямда бик зур түгел. Һәм минем анда иң якын кешеләрем дип әйтимме инде, һәм минем белән бер якка карый торган кешеләр. Булды берничә тапкыр, кемдер анда язганнары бар иде. Ләкин мин дә аңар бик игътибар бирмим, чөнки вакытны гына, үзеңнең нервларыңны гына бозарга нәрсәгә ул кирәк. Ландыш белән бик мин килешәм. Үземнең гаиләм бар, үземнең дусларым, якыннарым бар, шуңа күрә Белмәгән кеше язмый да ул. Сине белгән кеше яза. Шуңа күрә сине белгән кеше бәлки кайсыдыр яктан үзенә үзе узышадыр, белмим, төрле кеше бар инде. Бәлки аның тормышы бик начардыр, нидер. Шулай итеп үзен тынычландыра. Шуңа күрә аңа әлбәттә авыр, ияләшергә кирәк. Бигрәк тә беренче тапкыр бик авыр. Мин аңа өйрәндем инде, әйтәм бит. Азатлык радиосы, Татарча подкаст. Ландыш, инде сезгә күбрәк безнең бит инде популяр Лейлә бар, Лейлүш бар. Сез аңа аерым блог булдырырга җыенмыйсызмы? Аны юк бит әле, улаймы? Юк бит. Һәм ул үзен ничек хис итә? Ул үзен йолдыз дип уйлыймы? Һәм ул аңа киләчәктә комачауламаячак микән? Юк, алар үзләрен йолдыз дип уйламыйлар. Мин аларга бик күрсәтмим дә. Әле генә белә башлады нәрсә ул Instagram. Әбисе күрсәткәнме инде менә Лейләне карап утырганда. Бу мине ни төшереп куйдымы дип, әле алар белмиләр дә. Андый әйберләре юк, андый хисләре юк. Әнвәрнеке дә без бит инде концертларда куеп ирдек. Алай ышану хисләре юк аларның. Теләкләре дә юк бугай. Яшиләр, уйныйлар. Instagram аларга яшь әле алар. Мин аларга телефонда бирмим, какой Instagram аларга. Instagramның кирәге дә юк балачага, нәрсә кирәк. Зур үскәч, үзләре белерләр нәрсә эшләргә. Әлегә юк. Минем фикеремчә, Лейлә татар телен популярлаштыруда, белмим, кайбер дәүләт оешмаларына караганда күбрәк эш башкаргандыр дип уйлыйм. Лейлә генә түгел инде, менә сез бигрәк тә. Сез үзегез бу хакта ни уйлыйсыз? Сез гаиләдә гел татарча сөйләшәсезме? Һәм менә бу татар телен популярлаштыруда Instagramнар, социаль челтәрләрнең рольләре бик зур бит, һәм менә ничек дәүләтне дә, ничек башкаларны да шуңа җәлеп итәргә икән? Чөнки менә белмим инде, ниндидер кино яки ниндидер дәрес карап кына татарча өйрәтеп булмый. Мин үзем дә карыйм да, Лейләне карыйм да, бүгеннән татарчаны нитмәскә кирәк, онытмаска кирәк, русчага күчә башладык бугай. Ягъни ул минем өчен мотивация, Лейлә. Рәхмәт. Ләкин без белмим инде, мин балалар туганнан бирле үк татарча сөйләшәбез без өйдә. Балалар бакчасы безнең урысча балалар бакчасына йөриләр алар. Мәктәптә дә инде бер белән алар урысча сөйләшәләр, татар мәктәбе булса да. Әнвәрдә татарча әйбәт белә инде. Укытучылар белән татарча сөйләшәләр мәктәптә. Ләкин балалар бакчасына бардылар. Шуңа күрә өйдә ничек сөйләшәсең бит? Шуннан торадыр инде. Сәйдә, сездә ничек татар теле балаларыгыз беләме һәм балалары татарча сөйләшми икән моның дип әйтүчеләр менә булаймы? Кайбер бирәк тә журналистлар, җырчылар инде татар ниләрне шулай әйтәләр бит инде. Үзе татар журналисты, анда үзе татар җырчысы, балалары татарча сөйләшми. Менә шуннан курку бармы?
курку юк, ләкин тырышырга кирәк татар телен онытмаска. Минем олы улым чөп чиста татарча сөйләшә иде 6 яшькә кадәр. Аннары урамда малайлар белән йөреп өйрәнде рус теленә һәм сеңлесен, энесен дә ул өйрәтте рус теленә, шуңа күрә авыррак. Без үзебез дә онытып барабыз. Дөресен әйткәндә, татар телен бик борчылабыз, шуның өчен тырышабыз сөйләшергә, ләкин автоматически урыс теленә күчеп китәбез. Шуңа күрә мәктәптә дә бик борчылам. Татар теле, мин үзем татар гимназиясендә укыдым. Аны татар теле безнең бөтенләй икенче иде. Хәзерге татар теле мәктәпләрдә бик әз бирәләр. Китаплары да шундый гына бик, ничек дип әйтим, җиңел. Балалар укысылар да килми татар телендә, дөресен әйткәндә, чөнки анда дәрес игә эшләрендә бирмиләр. Әйбәт итеп, хәтта без татар группасында, ләкин безнең мәктәп урыс. Бәлки шуңа күрәдер. Татар теленә андый игътибар бирмиләр. Ландыш, сезнең Ләйлә 1нче класска быел укырга керәме? 1нче сыйныфка укырга керә. Мин инде укыдым, журналистлар инде язып чыкты. Теге татар мәктәбенә 2нче гимназияга бирәсез дип әйме? Әнвәрендә шунда күчердем. Мин шуны сорамакчы идем. 2 мәктәпкә йөртәсезме дип. Ул безгә ераграк булачак, ләкин ерак дип утырып булмый бит. Мәктәптән тора бөтенләй бердә. Монда татар гимназиясе миңа шул татар теле белән тагын ныгытыр өчен. Аннары анда бит инде математикаларга хәтле татарча. Моңа күрә сеңдереп һәрбер балага татарчаны булай да беләләр инде, ләкин ул бит инде тапшырулар да алып бара. Кем белә, барыбер татар теле кирәк булачак, ул онытылмый аннары. Сәйдә дә әйтте, 6 яшькә хәтле татарча чиста сөйләшәдер дип. Ләкин 6 яшькә хәтле чиста сөйләшкәч ул аннары онытмыйдыр дип уйлыйм. Иң мөһиме 6 яшькә хәтле чиста сөйләшә икән бала. Аны татар теле онытылырга тиеш түгел. Юк, онытмыйлар алар. Барыбер күпмедер дәрәҗәдә аннары әз генә бер төртү булса, берничә көн сөйләшкәннән соң алар шомарып китәләр. Сәйдә борчылмагыз. Бездә башлангыч классларны монда Столбичта усатта сайладык, чөнки без садикны шәһәрдә сабыйларга йөртә идек. Авыр иде бик. Иртә белән алып барып, аннары алып кайтырга тагын балага нагрузка килә дип, шуңа күрә монда карар булды бирергә бу мәктәпкә. Иншалла 5-6 класстан соң татар төрек лицейына бирергә исәбебез бар. Татар теле лицейына эләксә шәп инде ул. Анда бик көчле. Без әзерләнәбез инде 1нче класстан. Зур рәхмәт сезгә, ханымнар, Ландыш, Сәйдә, шушындый җылы сөйләшү өчен. Азатлык радиосы ул нинди сәясәт, анда икътисад кына да түгел, ул менә шундый җылы сөйләшүләр дә, гаилә темасына, хатын-кыз темаларын без бик яратабыз, балалар үстерүне. Безнең подкастларны сез Азатлык Орг сайтында, Instagram, ВКонтакте, Facebook социаль челтәрләрендә, шулай ук Яндекс Музыка, SoundCloud платформаларында тыңлый аласыз. Исән аман яңа бәбиләрне каршыларга язсын. Рәхмәт. Рәхмәт, Әмирбай булсын. Исән сау булыгыз.